Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Бүгенге тапшырууның төп темалары хакында. Шәһәрдәшләр өчен коммуналчылар яңа ел бүләге әзерләде. 1 январьдан җылылык өчен тарифлар кими. Хезмәт хакын вакытында түләмәсәләр, нәрсә эшләргә, эш вакытында җәрәхәтләнү очракларын киметеп буламы? Ачыктан-ачык сөйләшү проекты кысаларында бу һәм башка сорауларга Хезмәт министры һәм Хезмәт инспекциясе җитәкчесе җавап бирде. Очрашуда Гүзәл Шихапова булып кайтты. Жыл жарым вакыт узды. Жыл жарым вакыт эчендә бернинди процент та юк, акча да юк. Ышанычка ышаныч юк. Чаллыда чираттагы финанс пирамидасы эшен тикшерәләр. Алданган кертемчеләр белән хәбәрчебез очрашты. Безне сөйләштермәделәр, телефонны өзділер, біз сөйләшмичә 5 ай шулай түләп жаттык. МТСта яна ыгызыгы. Шәһәрдәшләр зур чиратлардан зорланып, безнең кайнар элемтәгә шалтыратты. Ярминкәгә Шишмә районыннан килгән казның авырлыгы 5 кило. Бирегә сатучылар кайлардан килгән? Бу турыда Илсия Валиуллина белеште. Шәһәрдәшләр өчен коммуналчылар чын яңа ел бүләге әзерләде. 2016 елның 1 январыннан җылылык өчен тарифлар 5,5%-ка кимиячәк. Бүген бу хакта мэриядә хәбәр иттеләр. Әлегә 1 гигакалория бәясе 1566 сумны тәшкил итә. Яңа елдан тариф 86 сумга кимрәк була. Не нужно думать, что сразу же начисление в квитанции. Квитанцияларда бәя 10%-ка кимиячәк дип уйларга кирәкми. Без җылылык өчен факт буенча түлибез. Бу исәпләү приборлары күрсәткечләре нигезендә дигәнне аңлата. Түләүләр дә һава температурасына ягу сезонының озынлыгына караячак. Әмма салкын суга бәя быел ничек булган, шулай калачак. Аның кубометры 19 сум 61 тиенне тәшкил итә. Торакка хезмәт күрсәтү тарифларына килгәндә, аларның 1 июльдән 4,4%-ка артуы көтелә. Республиканың хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министры хезмәт инспекциясе җитәкчесе белән берлектә эшмәкәрләр алдында җавап тотты. Очрашу ачыктан-ачык сөйләшү проекты кысаларында узды. Анда 50дән артык эшмәкәр катнашты. Сораулар төрле, кемнедер пенсияларны индексацияләү мәсьәләсе кызыксындырса, икенче берәүләр эш урында имгәнү очраклары артты дип борчыла. Очрашуда хәбәрчебез Гүзәл Шихапова булып кайтты. Лайыклы ялдагы өлкәннәрнең пенсиясының тупланма өлеше индексацияләнмәячәк. Бу яңалык киләсе елдан гамәлдә һәм ул эшләүче пенсионерларга кагыла. Шул ук вакытта шәхси эшмәкәрләр дә моннан читтә калмаячак. Алар арасында да пенсионерлар күп, түрәләр исә реформаның дәүләткә файдасы күп булачак дигән фикердә. Прекращение индексации, оно высвобождает... Индексация булмау нәтиҗәсендә ил буенча 345 миллиард сум акча янга кала дигән сүз. Бу акча мохтаҗларга адреслы ярдәм күрсәтү өчен тотылачак. Эшмәкәрләр эш урыннарында имгәнү очраклары артудан да зарланды. Алар әйтүенчә, хезмәт инспекциясе әлеге очракларга күз йомып карый. Алар махсус өйрәнүләр үткәрүне, эш урыннарын тикшерүне сорый. Инспектор по труду увидит или плановые проверки, или опять, не дай бог, при каком-то несчастном случае. А такой предупредительной работы, в моем понимании, я не вижу. Наша задача общая – снизить влияние различных вредных производственных факторов травматизма. Безнең бурыч имгәнүләргә китерүче факторларны киметү. Әгәр эш белән тәэмин итүче гаепсез очракларны санамасак та, мин быел статистика сөендермәс дип уйлаган идем. Әле ел тәмамланмады. Хәзер халык үз хокукларын белә, күбрәк мөрәҗәгать итә башладылар. Бу социаль иминиятләштерү фонды тарафыннан түләнүче акчаларның артуына да бәйле. Шулай да быел республикада эш вакытында вафат булучылар саны башка еллар белән чагыштырганда азрак. 2013 елга кадәр Татарстан Россиядә 3нче урында булган. Эшмәкәрләр практика стажировка узучы студентларның да булачак һөнәрләренә җавапсыз каравын билгели. Аларны һөнәрле эшсезләр дип тә атыйлар. Они приходят, они откровенно говорят: поставьте печать. То есть никто работать не собирается. То есть он наверняка где-то работает или как-то по-другому. То есть он просто получает пособие вот это по безработице. То есть они отнимают мое время, они отнимают ваше время, они воруют деньги у государства. Проблеманы хәл итү өстендә мәшгульлек үзәкләре белән берлектә эшлиләр. Быел Чаллыдагына да эшсезлек буенча пособие алучы 6200 эш каралган, 120се буенча җинаять эше кузгатылган. Хәзер дәүләтне алдап пособие алучылар бу акчаларны яңадан кайтарырга тиеш. Кемдер тиеш булмаса да акча алып яткан, кайберәүләр эшләгән өчен хезмәт хакларын ала алмый. Хезмәт инспекциясе җитәкчесе әйтүенчә, бушка эшләмәскә кирәк. 5
письменной форме пишется как бы обращение к работодателю. Эш белән тәэмин итүчегә мөрәҗәгать язырга кирәк. 14 көн дәвамында хезмәт хакы алмау сәбәпле үземнең эшемне туктатып торырга мәҗбүрмен дияргә. Чөнки көндәлек тормышта акча кирәк. Эш урынына барып җитү, төшке аш ашау өчен беркем дә бушлай эшләргә тиеш түгел. Предприятие банкротлыкка чыгарга мөмкин икән, бу очракта да акча бирәчәкбез дигән вәгъдәләргә ышанырга кирәкми. Инспектор судка гариза язып, бурычларның күләмен документта күрсәтергә киңәш итә. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Ышаныч үзен акламады. Шәһәрдә чираттагы финанс пирамидасы эшен тикшерәләр. Моңа кадәр без наследие кертемчеләре турында сөйләгән идек. Алар үзләренең акчаларын кайтарырга телим. Хәзер инде ышаныч доверие инвестиция оешмасына карата да җинаять эше кузгатылды. Алданган кертемчеләр утырышыннан хәбәрчебез сюжеты. 21 декабря будет судебное заседание в Казани в арбитраже. Берничә дистәләгән зыян күрүче һәм тоннарга җыелган хатлар, суд карарлары, документлар. Доверие, ышаныч инвестициялау сәүдә сәнәгать компаниясе эшчәнлегенең нәтиҗәсе шундый. Оешма Чаллыда гына түгел, башка якын тирә шәһәрләрдә дә халыктан акча җыйган, кайбер кертемчеләр ел ярым элек үк үз акчаларын кире кайтаруны таләп итә башлаган. Жыл ярым вакыт эчендә бернинди процент та юк, акча да юк, бер тиен дә акча да алган юк. Аның белән связьга да кирип булмый. Телефоннарга отвечать итми ул, телефонга җавап бирми. Вот. И шуннан хәзер без судка бирдек инде. Гөлсинә Сәрвәрова кебек башка кертемчеләр дә судка мөрәҗәгать иткән, аларның күбесе пенсия яшендә. Мы вложили деньги, и сейчас мы уже вот... Без акча салдык, нәтиҗәдә 2нче ел инде без алардан процент алмыйбыз. Бу дөрес түгел. Суд карары 2014 елда чыкты. Шуннан бирле берни дә үзгәрмәде. Бурычлар 22 миллион сумны тәшкил итә. Конкурс идарәчесе әйтүенчә, шуның 10 миллионын активлар формасында табуга ирешкәннәр. Пока это виртуальные деньги. Әлегә бу виртуаль акчалар, хәзер аларны чынга әйләндерергә кирәк. Моның өчен оешманың барлык мөлкәтен судка бирергә һәм суд карары аша акчаларны кайтарырга кирәк. Конкурс идарәчесе белдерүенчә, хәл катлаулы эшкә суд приставлары да җәлеп ителгән. Есть несколько должников, сумма достаточно приличная. Берничә бурычлы бар, сумма кечкенә түгел. Өлешчә бу акчаларны кертемчеләргә түли башладык инде. Яңа елга кадәр 30-40 мең сум булса да кайтара алырбыз дип уйлыйм. Гомуми сумма янында бу саннар бик кечкенә. Станислав Кузнецов әйтүенчә, бу әле башы гына. Шулай да оешма барлык акчаларны кире кайтарыр дигән гарантия юк. 100% вероятности того, что кертемчеләр барлык акчаларны кире кайтаралар дип 100% ышанып әйтеп булмый. Шулай да конкурс идарәчесенә зур өметләр баглана. Конкурс идарәчесе юристлар, хисапчылар кертемчеләргә мөмкин кадәр күбрәк сумманы кайтарырга тырышуны вәгъдә итә. Соңгы карарны суд чыгарачак. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Яңалыклар. Шыршыны кисәргәме, юкмы? Яңа ел якынлашкан көннәрдә бу хакта уйлаучылар шактый. Экологлар ашыкмаска киңәш итә, чөнки яшел урман бизәген кискән өчен хәтта җинаять җаваплылыгына тартулары бар. Түбән Кама милли паркында шыршы операциясе старт алды. Инспекторлар белән рейдка хәбәрчебез чыкты. 8 лет возраст. Милли паркта һәр агач исәптә ылыслы агачларның яшен сырларына карап билгелиләр. Нарат һәм чыршылар бик акрын үсә. Соңгы арада безнең халык арасында популярлашты безнең нарат агачы. Чөнки нарат агачының нәләре узаграк кыйла и аларны чистартырга да җайлы. Шуңа күрә нарат агачын яратып алалар. Инспекторлар йоклап ятмый, яңа ел алдыннан алар урманны кат-кат әйләнә. Чөнки бу чорда агач кисүчеләр арта. Тик моның өчен штраф һәм җинаять җаваплылыгы каралган. В момент нарушения производится расчет ущерба. Китерелгән зыян суммасын исәплибез. Сумма 5 меңнән артып китсә, шунда ук җинаять эше кузгатыла. Тәртип бозган өчен 6 елга кадәр иректән мәхрүм ителү яный. Белоуста яшәүче 3 кешене нәкъ шундый җәза көтә дә инде. Алар кеше шилне янындагы урманнан 3 метрлы нарат кисеп алган. Браконьерларны тоткарларга авылда яшәүчеләр үзләре ярдәм иткән. Лисенханова, Гүзәл Хәйбуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шикәр чире хөкем карары түгел, ул яшәү рәвеше була ала. Бүгенгә Чаллыда диабет белән авыручы 130 бала исәптә тора. Күп очракта ата-аналар авыру билгеләрен вакытында игътибар итми. Нәтиҗәдә сабыйлар авыру хәлдә реанимациягә эләгә. Авырудан саклану өчен ни эшләргә? Диабет мәктәбеннән белгечләр киңәше. Когда у детей сахара стабилизировались, они начинают что делать? Киповать.
Балалар медицина үзәгенең актлар залында шәһәрнең баш эндокринологы чыгыш ясый. Ул балалары диабет белән авыручы ата-аналарга үз киңәшләрен бирә. Школа диабет рассчитана на Диабет мәктәбе эшчәнлеге балалары әле күптән түгел генә авырый башлаган ата-аналарга адреслана. Шулай ук балаларны укытуга юнәлтелгән мәктәпләр дә бар. Аларда помпа терапиясе кулланыла. Бирдә шикарны контрольдә тоту усулларына да өйрәтәләр, шулай ук психология ярдәме дә күрсәтелә. Укучылар арасында күп балалы әти кеше Владимир да бар. Аның олы кызы һәм уртанчы улы диабет белән авырый. Какие продукты, как их сочетать, какие процентные соотношения? Нинди продуктларны кулланырга ярый, алар нинди микъдарда булырга тиеш, буларның барысын да аңлаталар. Бу бик әйбәт, чөнки шикәр чире белән авыручылар өчен кирәкле мәгълүмат бу. 90% очракта диабет нәселдән килә дип исәпләнә. Төрле факторлар исә аны тагы да көчәйтеп җибәрергә мөмкин. Во-первых, это какие-то перенесенные заболевания. Даже банально это прививка. Андыйлар исәбендә хәтта нинди дә булса авыру да булырга мөмкин. Хәтта организм хәлсез чакта ясалган прививка, артык авырлык, зәгыйф иммун системасы, балада стресс, аның үсмерлек чоры бу факторларда авыруга китерә ала. Эндокринолог әйтүенчә, ата-аналар балаларының хәленә даими игътибарлы булырга тиеш. Әйтик, улыгыз яки кызыгыз күп су эчә яки ябыга башлый икән, бу инде сигнал булып тора. Ким дигәндә, гадәти кан анализын биреп, шикәрне тикшертергә кирәк. Ләйсән Ханова, Ләйсән Юмина, яңалыклар. Боровецк урманында 25 яшьлек кызның гомере өзелде. Аны машина таптап китә. Фаҗига кичә иртәнге 4тә була. Самант автомобиле йөртүчесе зур тизлек белән килә. Юл уртасыннан кулларын ике якка сузып атлап баручы хатын-кызны ул соңгы мизгелдә генә күреп ала. Рулен читкә бора, тормозга баса, тик юл читендә басып торган икенче хатын-кызны күрми кала. Машина аны 70 метр тирәсе сөйрәп бара. Тән җәрәхәтләреннән җәяүле шунда ук вафат була. Хәзер гаеплене ачыклау максатыннан әлеге хәл буенча тикшерү үткәрелә. Хатын-кызларның Дубки базасының кайтулары була, иптәшләре белән конфликт килеп чыга. Һәм алар шәһәргә җәяүләп кайтып китә. Тик шәһәрдәш өчен Боровецкий урманы юлы соңгысы булып чыга. Иртәгә урында тикшерү эксперименты үткәреләчәк. Безне сөйләштермәделәр, телефонны өзділер, біз сөйләшмейчә 5 ай шулай түләп жаттык. МТСта яна агызыгы. Шәһәрдәшләр зур чиратлардан зорланып, безнең кайнар элемтәгә шалтыратты. Ярминкәгә Шишмә районыннан килгән казның авырлыгы 5 кило. Бирегә сатучылар кайлардан килгән? Бу турыда Илсия Валиуллина белеште. Санаторий «Радуга» приглашает вас для оздоровления и активного отдыха. Телефон 71 41 96. Легендарный бренд Пьер Карден. Теперь и в Челнах. Только в салоне «Джентльмен». И только для мужчин. «Джентльмен». Сюмбике 1405. Иваново едет к вам. Выставка продажи ивановского текстиля в набережных Челнах. Носки 20 рублей, подушка «Бамбук» 350 рублей, постельное белье всего 490 рублей. Цены пополам. ВЦ «Экспокама», Московский проспект 140Б с 23 по 27 декабря. Мы заставим ваши деньги работать. Таджил Инвест 34 87 11. В честь 30-летия санатория «Жемчужина» всем пенсионерам только с 14 по 27 декабря скидка 30%. Подробности по телефону в Челнах 92 60 50. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз, без дәвам итәбез. 409 адресы буенча урнашкан МТС бүлегендә чиратлар зур. Шундый зор белән шәһәрдәшләр безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратты. Сүзләренә караганда, урында халык бик күп. Өстәвенә хезмәткәрләр килешүне үзәргә теләми. Иртә таңнан МТС бүлегендә зур чират хасил булды. Безнең төшерү төркеме килеп кергәндә ризасызлык белдерүчеләр саны берничә дистә клиент иде. Аларга түләү турында квитанция кагазьләре килмәгән. Шулай да түләргә кушканнар. Не пришла, платить требует. Килмәде, 20-шенә кадәр түләргә кушалар, юкса үзебез ди, берәйбер дә аңламыйм. За антенну же платить. Там терминал не работает. Антеннага түләргә торам, терминал эшләми. Менә 90 сум түләр өчен торам. Түләмәсәң яңа елга үзебез дип куркыталар. У меня, например, сумма не соответствует. Минем монда язылган сумма дөреслеккә туры килми. Иң элек белешәм. Мин санаган сумма чыкмый. Шуңа кассирдан сорарга килдем. Минем күпме түлис икәнлекне. Biz monda принимать etmeymiz dedi. Үзләре тигендә сетмойга җибәрделәр. Сетмойда зәйәрне яздык. Исәр оны үзмәделәр. Үзмәгәчтә шулай итеп безне сөйләштермәделәр. Телефонны өздиләр. Biz сөйләшмичә 5 ай шулай түләп жаттык.
Офиста шәһәрдәшләр белән нибары бер хезмәткәр эшләде. Ул аларга терминалдан файдаланырга кушты. Ләкин терминал телевидение өчен түләүләр кабул итми. Башка хезмәткәр исә кешеләргә өйләренә якын урнашкан МТСның башка бүлекләренә барырга киңәш итте. Там работают точно такие же специалисты, и там стоят точно такие же терминалы. Эш шунда монда килүчеләрнең барысына да шушы МТС бүлеге иң якыны. Компания белән килешүне үзәргә теләүчеләрнең дә гаризаларын кабул итәргә ашыкмадылар. Я никому не отказываю, я предлагаю встать в очередь, потому что у нас всех информация, я принимаю по очереди. Менеджер администратор директор белән сөйләшүдә барып чыкмады. Монда андый хезмәткәрләр бөтенләй юк икән. Канәгатьсезлек белдерүчеләр артса да хезмәтләрдән баш тартучылар саны кими башлады. Берәүнең дә яңа елны элемтәсез һәм телевизорсыз каршылыйсы килмәде. Илсия Валиуллина, Константин Величко, яңалыклар. Бүген Сара Садыйхова исемендәге концертлар залында гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Илдә ведомство оешуга 25 ел. Шул уңайдан иң яхшы хезмәткәрләр Россия министрлыгының күкрәк билгеләре белән бүләкләнде. Тантана узган елларда Казанда булган иде. Татарстанның иң яхшы коткаручысы исеменә шәһәрдәшебез Рафих Авзалов лаек булды. Эшләү дәверендә ул дистәдән артык кеше гомерен саклап калуга ирешкән. Коткаручы безнең иҗат төркеме белән дә күп тапкыр рейдларга чыкты. Балалар белән профилактик сөйләшүләр оештырды. Зур бәйрәм булды, анда концерт и безне бүләкләделәр. Бөтен ел эчендә нинди эшләр эшләгән, нинди күргәнмәләр күрсәтелгән, шуларны җыеп, аларны чутлап, мин иң яхшы государственный инспектор булып чыктым. Татарстанның энҗе бертеге бәйгесеннән Анастасия Мәрданова җиңү белән кайтты. Ул 3нче урында. Исегезгә төшерәм, без Анастасия турында узган атнада сөйләгән идек. Бәйге Казанда үтте. Анда мөмкинлекләре чикләнгән нәфис затлар катнаша. 24 яшьлек шәһәрдәшебез тамашачыларга үз картиналарын тәкъдим итте. Нәтиҗәдә бронзага ия булды. Сидоровкага яңа ел килде. Бирегә 40 елга беренче тапкыр зур чыршы куелды. 28 метрлы бу яңа ел бездәге шәһәргә кергәндә үк матур булып күренеп тора. Узган шимбәдә аны рәсми ачу тантанасы булды. Сидоровкада яшәүчеләрнең шатлыгын уртаклашырга мэр да килде. Ну-ка за руки беритесь, в круг широкий становитесь. Чыршы моңа кадәр Азатлык мәйданын бизәп торса, быел шәһәр мэры тәкъдиме белән Сидоровкага күчерелде. Кич белән тамашага халык бик күп җыелды. Яңа шәһәрдән үк килүчеләр дә күп иде. Балалар исә шигырьләр үк ятлап килгәннәр. Салкын саф һава, йомшак кар ява, урамга чыксаң, битләр кызара. Тәгәрәп акканны ясадык кар бабайны, куйды кишедән борын, ясадык икән кулын. Шушы паркны да яңартканнан соң аеруча зур рәхмәт белән әйтәсебез килә шәһәр җитәкчеләренә дә. Гомумән елкы бәйрәмендә генә түгел, чыршы бәйрәмендә генә түгел. Җәй көннәрендә, көз көннәрендә дә аеруча шушы парк өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Чыршы бәйрәме елдан ел яңара, елдан ел яңа төскерә, үзгәрешләр кертәләр. Оештыручыларга да аеруча зур рәхмәт. Чыршыны ачу тантанасына шәһәр мэры Наил Мәһдиев та килде. Ул шәһәрдәшләрне якынлашып килүче яңа ел белән тәбрикләде. Сәхнәдә исә балалар чыгышы зүлеп тормады. Чыршы янындагы мәйданчыкта спорт уеннары оештырылды. Тауда чана шуып күңел ачтылар. Сату нокталары эшләде. Барлык яңа ел чараларыннан соң да чыршы үз урынында калачак. Илсия Валиуллина, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Иң зур казның авырлыгы 5, күркәнеке 17 килограмм. Узган елларда Чаллыда каз ярминкәсе узды. Ул гадәттәгечә Азатлык мәйданында оештырылды. Ярминкәдә 17 районнан кашкыр асраучылар сәүдә итте. Алар хәтта каз тозлау, аны тутыру рецептлары белән бүлеште. Хәбәрчебез Илсия Валиуллина сюжеты. Рәхмәт. Шәүкәт Хисаметдинов ярминкәгә Яңа Шишмә районыннан ук килгән. Быел 3000 баш каз үстергәннәр. 5 ел рәттән аларны Чаллыга килеп саталар. Бүген 150 түшкә каз алып килгән булганнар. 8 генә калган. Шәүкәт абыйның үзенең каз тозлау рецепты да бар. Түшкә 1 градустан 5 градуска кадәр җылылыкта 3 айда тозлана. Казны катларга кирәк. Сразу суюга, свежий килеш. 10 килограмм тузга 1 килограмм кушабыз борчак или фасоль. Аны казның içine тутырып, тышыннан марле белән бәйләп куеп, аннан соң
Каты кагаз белән пресева бәйләп куясың и асып куябыз инде. Яңа ел казы сату ярминкәсендә 17 районнан кош-корт үстерүчеләр катнашты. Алар 11 тонна каз, үрдәк, күркә, индаутка, тавык ите алып килгәннәр. Шулай ук биредә каз мамыгыннан мендәрләр, каз канатлары да алырга мөмкин иде. Яңа ел өстәленә төрле авырлыктагы тузланган, какланган, яңа суеп катырылган кош-кортлар сатылды. Килегез әле менә копченый каз итеп ашап карагыз. Без Мөслим ягыннан килдек. Казлар белән менә нинди копченый бар, какланган каз, свежий каз, чиста чишмә суында үскән Атлас авылына урман эчендә без. 5 кило яңгылы казлар. 350 сум белән сатабыз. Тикшерелгән, карадылар ветеринарлар, клеймо сыктылар. Яңа елга да пешерәбез, балалар кайткачын да пешерәбез, тузлап да пешерәбез шулай. Татарның калы башы инде ул. Казсыз ничек яңа ел үткәреп буламы? Менә бит нинди матур казлар 3-не алдык. Әле тагын алабыз әле Алла җәза. Авылдан да биде заказать итте менә нинди. Әйбәтсең. Әйбәт, матур казлары яхшы. Рәхмәт. Бик яхшы итеп үстергәннәр. Ярминкәдә каз һәм күркәнең 1 килограмын 350, үрдәкне 250 сумнан саттылар. Авырлыгы 5 килограмга җиткән каз һәм 17 килограмлы күркә түшкәләре дә бар иде. Бу елгы ярминкә уңайлырак урында машиналар белән кирип туктар өчен җайлы итеп оештырылган. Тик халык кына азрак дип зарланды сатучылар. Чагыштырмача узган елга караганда, конечно, нирәк, слабыйрак сату. Халык бик чыкмады әле, 1 миллиардә торганнардыр. Объявление булды микәнен әйтә алмыйм. Казларыбыз алып килдек 50 каз, 50 үрдәк. Яхшы саттык. Сатучылар яңа ел табынына каз тутыру рецептларын да өйрәтеп җибәрә. Ишенә кара җимеш, лимон, алма, азгына дөгө бүрттереп салабыз һәм магазинда сатылган рукав дип аталган полиэтилен капчыкларга сыттырып духовкага тыгабыз. 1-2 сәгатьтән әзер була. Каз ярминкәләре киләсе елларда, ягъни 26-27 декабрь көннәрендә янәдән оештырылачак. Илсия Валиуллина, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Шалы яңалыкларын tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә дә карый аласыз. Бүгенге менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.